Лично для меня это было неким открытием. Менде дә башчылык булды дөресен әйткәндә. Дуслар, әйдәгез болай эшлибез. Әлеге LA Project командасын клуб сезонында кыш көне яңа ел алдыннан яңадан чакырып калабыз, Дарбатига дуслар. Зур рәхмәт. Әйдәгез әле бию төркеменә аерым рәхмәт. Алкышлыгыз дуслар. Друзья, не жалеем аплодисментов, это было супер. Реально. Друзья, следующие аплодисменты нашей замечательной, прекрасной, искренней Шевенжиншевозга Милевша Сабина! Браво! Достар! Инде билгеле булганча әдиегенә әйтә алмыйм. Әйтә алмыйча булдыра алмыйм. Җавид Шакировның улы, искиткеч иҗади безнең дустыбыз Искәндәр Шакиров, рәхмәт! Достар, шулай ук безнең обаяние белән безне шаккаттырган, үзенең музыкасы, җырлары белән шаккаттырган яшь егетебез, өметле егетебез Вильдан Вилли! Шулай ук әйдәгез әйтеп китик, үзенең уникаль тавышы белән сезне билеккә шаккаттырган, әйдәгез кышлар! Браво! Достар, а мы продолжаем качать